Вот так вот. Хазрат лишнего сказал. Батюшка, мы забрали. Позор! Нам всю Россия позорит! Нәрсә йоклап торасыз? Хәзрәтне алып киттеләр бит. Нәрсә йоклыйсыз? Әйдә барыгыз. Ну, эшлиләр, без йоклагач эшлиләр инде. Бер кеше дә нәрсә икәнен белми, анда гражданский униформада чыгып шунда килгән вакытта алып киткәннәр аны. Аны халык кычкыра башлагач килдек, уже алып киткәннәр. Ул инде чыгыш ясаган иде. Чыгышын төзен әйтәсең инде. Безнең дошманнарның начарлыклары, усаллыклары үзләренә булсын, үзебезнең шартларыбызда үзебезчә яшәргә язсын дип. Ул монда безнең дошманнар бит Россия корган дошманнар да урап алынганнар. Бәлки шулар турында әйткәндер ул. Дошманнар дигәне бит инде алар әлбәттә ул хәзер бездәгеләр шикелле бөтенесе дә. Әле дошман юк бүгенге көндә. Алар менә дошманны үзләре чыгаралар. Булар дошман эзләгәч үзләре уйларын монда Путин турында сөйлиләр дип. Ул бит аның Путин турында гына түгел, бәлки Америка дошман дигәндер ул. Аны ул әйтмәде ул бер конкретно бер нәрсә дә. Халкыбызга ирек, халкыбызга дуслык, намаз укыды. Син кая дигән? Паспортларны алдылар. Деревня Универсиада 8-нче отделение милиция бит. Без шунда барабыз. Без хәзер синең янга барабыз, хәзер 8-нче отделениега. Көтеп тор, хәзер барабыз. Әйдә трамвай белән. Әйдәгез, киттек. Әйдәгез. 8-нче отделение. Бер тукталыш. Әйдәгез. Әйдә, җәнә җыен. Әйдәгез, барабыз, барабыз да. Әйдәгез. Әйдәгез, таралмагыз берегез дә. 8-нче отделение. Автобус, автобус. Әйдәгез.